Күзле күңел кизгесе. Күзле фикер язагына сүз ачкышы. Жанлы сөйләм, ихлас аралашу. Күзгә күз карашып тапшыруында. Ауырттырдылар, түз. Сурадылар, алдама. Кыйын, нык бул. Бу психологлар кеңәше. Ник шулай башлыйм? Артабан белерсез. Әле бу фикернең тирәнрәк төшәсе бар. Без башлыйбыз. Туган тел эфир дулкыннарында күзгә күз карашып тапшырылган чираттагы чыгарылышын мин алып баручы һәм аның авторы Зифа Нагаева тәкъдим итә. Ник шулай башлады диләрдер безнең телевизор караучыларыбыз. Кешелек дөньясында һәр бер безнең кылган ниндидер эшләребезне, гамәлләребезне, адымнарыбызны әйдәп алып баручы да һәм аңа каршы ниндидер йогынты ясаучы да ул кеше. Кеше белән кеше аралашуларда яки үсенеп китәсең, рәхәт кичерешләр туясың, яки ул ниндидер тискәре йогынты ясаса, кәйфең бөтенләй бузылуы бар. Соңгы вакытларда мин менә соңгыларына тукталасым килми, ә яхшырак кешеләрдән алган энергетикага, шатлыкта көлә белгән, йылмая белгән, кыйында нык булырга тырышып түгел, чынлап та нык була белгән, авырттырганда түзә белгән һәм эшеннән канәгать булганнар белән якынрак булырга тырышам. Шунда егетләремнең берсе Уфа шәһәрендә яшәп, иҗат итеп, хәтта минем белән кулга кул, ниндидер кимәлдә хезмәттә булган дус мөнәсәбәтендә булган Рөстәм Валиевны сезгә табан якын айту теләгендә бүген тапшыруда. Кунагыма сәлам юллыйм, сезгә дә хәерле сәгатьтә дип дәшәм. Хәерле көннәр, Зифа Валиевна. Бик зур рәхмәт чакырганыгызга, бик шатланып килдем. Барлык туган тел караучы безнең якташларыбыз, тамашачыларыбызга күп сәламнәремне юллыйм. Зур рәхмәт сезгә. Мин инде бүген сторис куйган вакытларда да тапшыру алдыннан әйтеп үттем һәм бу сүзне сиңа карата мин ашыктан-ашык дөрес кулланам кебек. Егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз. Менә шундый Рөстәм Валиевны ерактанрак карашташлап, еллар зата барган, яшьлек бала шак зата барган еллар аша үткәрмәсәк дөрес булмастыр. Благовар районы, Яңыш авылы, бик күп кенә матур шәхесләрне илебезгә таныткан, йолдызлар таныткан илләрнең берсендә туган егет. Әйдә үзенә сүз бирегә әле. Нинди гаиләдә? Ул мин белүемчә Радик Зеленаның тәүге өлкән улы. Бик тырыш гаиләдә үстем дип әйтер идем. Ни өчен дигәндә, яшь вакыттан ук хезмәт сөйеп, гел эш эшләп, тырышып, тырыш булып, тырмашып үстек без. Гаиләдә инде без 3 малай үстек. Мин иң өлкәне, 2 энем бар. Аллага шөкер, барыбыз да исән-сау. Хәзер менә 3-ебез дә семьялы булдык. Семьялылар, әнекәшләр дә, әти-әнием дә исән-сау. Аллага шөкер. Әйтеп үтәргә кирәк, шулай гөрләп үскән матур гаиләдә изләр бер вакытта да югалмаган, син авылга үзең шәхсән, үз нигезеңә хәзер хәтта кайтып йөрисең. Хәтта Рөстәм уланда тавыклар үрчитә, үзе әллә кайларга барып җитә, ул тавыкларны әнисе караштырып торадыр инде, ул тавыклар бит инде ашарга да сорый, көн дәвамында игътибарда сорыйлар, шулай бит инде. Һәм инде калганнары хакында тагын әйтербез, менә шул бала чактан, кичкенә чагыңда ниндирәк малай идең дип әниң, әтиң әйтә торган иде сиңа. Ниндирәк булгансың, тирмекме, кайдадыр кул арасына тиз генә ялышып китә торган егетме? 6 яшьтә үк җырлый башлагансың. Әйдә әле шул елларга. Спортивный костюм киеп, айрылмагыз дигән җырны җырладым. Иң беренче җырымны хәтерлим менә әле дә. Аннары инде әкренләп кенә мәктәптә һәр вакыт бөтен конкурслар җырлап гел биеп үстем мин укыган мәлләрдә инде. Укыганда гел хезмәт сөйдек инде без. Эш булды, эш мәктәптән кайту белән мин бәләкәйдән үк ашарга пешерергә яратадыр идем. Энекәшләр бәләкәй иде бит инде мин зуррак идем. Ашарга пешерергә, мал туар карарга, безнең авылда су мәсьәләсе, су юк иде, су ташый идек, чәй суы, малларга су, мал карау безнең өстә иде. Менә бәләкәйдән үк мин әле дә хәтеремдә әле 8-9 класста, сыйныфта, ат җигеп, буа тишеп,
малларга су ташыганым менә әле дә хәтердә. Ул инде бик авыр хезмәт иде минем өчен. Ат җигеп, атның хәтта ыңгыршагын куя алмаган чакта, тәртәгә басып, ыңгыршагын куеп, камытын кидереп, җигеп, менә шушылай хезмәт сөйеп, эшләп, тырышып үстек. Мәктәптә дәресләр җиңел бирелә иде мине шигрәк уку булды мәктәптә. Мәктәптә миңа бик тә җиңел бирелдер ие татар теле дәресе. Математика бик әйбәт, мин яратып укыдым, алгебраны яратып укыдырым. Һәм татар телен менән бик яратып укыдым. Мин диктантны гел бишлегә язадырым. Менә диктантлар имзаларны бик яхшы итеп эшләдерим мин. Бик укытучымда менә Әнисә Агрәмовна мине укытты татар телендә, татар телен. Ул инде үзе дә шагыйр, шуңа күрә ничектер безнең мөнәсәбәт бик яхшы иде укыганда. Мин бик яратып укыдым татар телен. Кичкенә шоктан 6 яшьтә уйламаган җирдән аерылмагыз дигән җыр җырлагансың. Никтер күңелеңә якын булган, аның мәгънәсен дә ул вакытта бик аңлап бетмәгән бер-ике бала булгансың бит инде. Шуңа күрә үзеңә дә үсә төшкәч кыенлык кичерергә туры килгән, әтиәнең кинәттән генә булмагандыр инде, ниндидер арада аңлашылмаучылыклар булгандыр, аерым китеп, икесе, ике гаиләдә бүгенге көнне әнең үзе генә 58 яшендә хәтта праваларга укып, машина йөртеп, бүген инде бик матур итеп дөнья көтеп яткан күркәм ханым әтиеңнең бүтән гаиләсе бар бит инде. Менә бу кичерешләрне син ничегрәк хәтергә төшерә аласың? Әлбәттә, бу хатирәләр сиңа бик рәхәт кенә түгел, шулай да сез ничек бар шулай кабул иттегезме, эш малай? Яки сезне алар әзерләделәрме бу хәлгә? Ниндидер сәбәпләр аркасында дип әйттеләрме? Балаларга бит инде бик рәхәт кенә булмый. Шулай бит. Шулай, баштагы мәлне бик авыр кичердем мин. Мин үзем авыр кичердем. Ни өчен дигәндә, минем әнием дә бик авыр кичерде бит инде бу хәлне. Әти, ну мин инде бу хәлгә бик ничек карадым, нейтраль карадым дисәм дә дөрес булыр. Ни өчен дигәндә, ул бит инде безнең эш түгел ие. Әйе. Алар үзләре шундый нәтиҗәгә килгәч, ул бернәрсә дә эшләп булмый, Зифа апа. Бүген көндә инде мин теге авыр булса да, баштагы мәлләрне бүген көндә бик мин тынычмын. Яни имеш менә әйтеп киттегез бит инде, яни матур итеп үзе праваларга укып, машиналар алып үзе тырышып, машиналар белән йөри рәхәтләнеп, әти дә тыныч, менә әлеге тормыш иптәше белән ул бик тә әйбәт кенә гомер кичерә дип уйлыйм үзем. Шуңа күрә мин канәгат. Сәбәбе башка гаиләгә китү булмады, башта үзләре аңлашылмаучылык булып, аннары гына тормыш гаилә кырдым әтең. Ну, уйлау, минем уйлаумча шундый сүз бар бит инде, менә характер белән туры килешмәделәр дип әйтсәк дөрес булыр. Бу җирдә инде бик озак тукталып торасы килми, чөнки ул балалык, балачак, балалык яраларының берсе бит инде. Шуңа әлеге көндә һәр икесенә дә мөнәсәбәтең сакланғаш, аралашып яшәү булғаш бит инде бик зур эш дип әйтәс килә. Әле синең энекәшләр берсе генә гаиләле, оныклар хәзер синең гаиләгә якынлашасы килә. Аннар инде без синең иҗат юлларына яңадан да төшәрбез, яңадан да кайтырбыз. Синең кайсы вакыт аралыгында менә бу гаиләгә килгәнче кызлар да булгандыр бит инде. Кызлар җырлап торган, биеп торган егетләрне яраталар. Шулай бит, Рөстәм? Шулай. Авылда калдыңмы? Бер шулай иттереп сине әлдә саклап яши торган берәрсе яңышта калдымы? Кара, безне тия якта тыңлап торалар. Әлбәттә, Зифа апа, менә беренче мәхәббәт минем әлбәттә укыган елларны иде. Минем сыйныфташым иде ул. Шуңа күрә калды әлбәттә хәтердә ул беренче мәхәббәт. Тормыштамы? Тормышта әйбәт матур яши. Мин аның өчен шат, һәм инде безнең мәхәббәт бер яклы гына иде, шуңа күрә без бергә була алмадык дип әйтим мин инде ничек шулай. Мин аны беренче мәхәббәтем дип менә әле дә хәтерлим, әле дә исемдә. Үзең ызатып барганнарда да җавап булмады, ниндидер җылылык әйтеп караганнарында да, ниндидер аралашыга тәкъдим ясаганда да булдыра алмадың, Рөстәм? Их, дип әйтәсе килә бит әле. Шулайрак инде. Шулайрак. Алып киттеләр инде синең кулыңа. Алып киттеләр, әйе. Андыйлар булгандыр, ә менә гаиләңә килгәндә мәхәббәт белән өйләнү булды микән, һәм бу ничәнче еллар иде, синең инде аңгырышы булганнарга тагын кайтырбыз, уку иҗат юлыннан үткән елларыңа. Бу мәхәббәт инде ничек булып? Әлбәттә, Зифа апа, мин чын ярату, чын мәхәббәт белән өйләндем.
Минем тормыш иптәшем белән без мәктәп елларыннан ук таныш идек. Ни өчен дигәндә, минем әнием Кушнарин районыннан, Байкал дигән авылда. Минем әниемнең сеңелләре Кушнарин районы Кормаш авылында торалар. Без бәләкәчәктә һәр вакыт кунакка йөри идек, менә каникуллар вакытында шунда инде без аралашып, менә тормыш иптәшем белән аралашып кына йөрсәк, инде мәктәпне тәмамлагач, ничектер безнең аралашу мәхәббәткә әверелде. Һәм инде очрашып йөреп, матур итеп өйләнештек. Узак дуслашып йөрде үзен. Дуслашып йөрде инде без узак түгел. Бик тиз арада өйләнештек. Без дуслашып бер 7-8 ай гына йөрдек тә өйләнешеп тә куйдык. Еллар үтә тора, мәхәббәт бит инде ул мәхәббәт, ул йөрәктә дә яши дә, гел көндәлек тормышта, хуҗалык тормышында дип әйтергә кирәк. Гел мәхәббәткә таянып кына түгел, төрлечә була. Берсеннән берсе матур кызлар үскән гаилә, берсенә бүгенге көндә 15, икенчесенә 11 яш кызларга. Һәм ниндидер аралыкта сезнең арага салкын йөгереп, син аерым турбырак, аннары синең сәбәп белән, синең яхшы адым белән яңадан гаиләгә тормыш иптәшенең кайтуы булган Лиана. Нишегрәк булды, аралар суынып китте дә? Чынлап та шулай булды. Без инде 2 ел чамасы аерымда торып тордык. Шулай да үкенеч түгел. Без инде әлеге көндә, бүген көндә бергәбез. Аллага шөкер. Син үзеңне дә шушы аралар суынып киткән тәңгәлдә гаеплерәк кайсыдыр якларыңны, бәлки игътибар бүлеп итмәгәнмендер, бәлки кирәк вакытта җылылыгым җитмәгәндер, бәлки кирәк вакытта башка төрлерәк булырга кирәк булган дип, ниндидер нәтиҗәләргә килү сине гафу итүгә алып килдем. Әлбәттә, мин беркем дә идеал гына түгел бит инде, Зифа апа. Минем әлбәттә игътибар аз гаиләгә. Ни өчен дигәндә, Зифа апа, менә сез дә белеп торасыз, мин бит инде көне-төне хезмәттә, мин шул тиклем тырышам, мин 2-3 эштә эшләп, шуңа күрә минем гаиләгә игътибарым чынлап та әз булды. Ул сәбәбе дә шулдыр. Шуңа күрә Лиана мине аңлавы мөһим минем өчен. Ну, бүген көндә без бергәбез, ул аңлады. Мин бер вакытта да теге тәртип бозып, гаиләне кимсетеп, анда хыянәт итеп, андый кеше түгел мин. Шуңа күрә мин инде гел тырышлык, гел эштә, шуңа күрә гаиләгә минем игътибарым аз, чынлап та. Әлеге көндә дип сорарлар. Менә безнең бик матур ул бу тапшыруның бу урыны, сиңа кыен булса да Рөстәм. Әле килде Сирине. Сирине Зәйнетдинова да шундук язмышын сөйләде. Яңадан тормыш иптәше белән бергә булып, бүген ул яңа җырлар иҗат итеп аңа бүләк итеп, аны күтәреп, ул аны күтәреп, гомумән кабаттан гашык булдым дип җырлар яздырып. Менә шулай итеп тормышта тапшыру аша безнең тамашачыларыбызга, телевизор караучыларыбызга, бик күп кеше бүгенге көнне дулкынланып уйланып торганнарга яхшы тәргиш булып кайтып китте. Менә синең алымда да, синең менә бу мисалда да мин шулай әйтәсем килә. Гомер бит тиз үтә. Шулай, шулай. Бик дөрес адым, бик матур адым булган. Бүгенге көндә син үзеңдә сизәсең Милианага карата игътибарлырак, икенче төрлерәк, җылырак икәнеңне. Әйе, әйе. Тыела, тыела. Һәм аның үзеннән дә сиңа карата шулай җавап тыела. Шулай, шулай. Хәзер инде кызларга күчик. Хәзер шулай дип әйткәч инде, уф, бу җирдән китте Зифа апа дип тыналып куя инде Рөстәм. Менә күрдегезме, яурыннарны киңәйтеп бирәк утырды. Кызларың бит инде бик матур иттереп, иҗади җаннар. Әйдә, алар турында үзең рәхәтләнеп сөйләп ал әле. Кызларым өчен бик бәхетлемен инде. Ни өчен дигәндә, мин менә мәктәп елларында, мәктәпне тәмамлаган елларны хыял, мин һәр вакыт Аллага табынадырым. Аллаһ Тәгалә миңа юлларымны ач, менә яшәп китергә көч бир. Матур итеп дөнья көтүйм, менә шулай фатирлар алыйм дип һәр вакыт укынадыр инде мәктәптә укыганда. Һәм инде минем икенче укыным Аллаһ Тәгалә табынып, гаиләм булса, минем кызларым булсын дип телидер инде. Менә шушы Аллаһ Тәгаләнең барлыгы, берлеге гаиләм булгач, ике кызым туу, ул миңа Аллаһ Тәгаләнең бүләге булды. Шын мәгънәсендә менә үтенеп сорыйдыр, минем кызларым булса ярар иде. Һәм менә Аллаһка шөкер, минем ике кызым туды, Аллаһ Тәгалә бүләге булды. Һәм инде алар шул тиклем талантлы, тәртипле,
менә шул тиклем сөенәм, шатланам минем кызларым өчен. Менә әле генә уйланып утырган чакларым була, гел уйланып утырам, ничек үстеләр, шушы араны сизмәдем бөтенләй. Һәм сагынам бәләкәй чакларын сагынып, менә искә алам шушы энекәшләремә рәхмәт, минем тормыш иптәшемә рәхмәт. Садиктан алулар мәсәлән, садикка илтү минем мәсәлә иде, ә без садиктан алу мәсәләсе мин уже гел рейстайым бит инде, мин гел ерак районнарга, ерак калаларга йөридерем, грузовый машиналар белән эшлидерем бит инде, мин гел материал ташып, водитель булып эшлидерем мин яшәктә. Һәм инде шушы вакытларны энекәшләрем, минем хатыным гел шушы сорауларны алар эшләде инде. Һәм инде кызларым минем мәктәптә дә бик әйбәт укыйлар, Аллага шөкер тырышлар, төрек бию белән шөгыльләнәләр инде. Һәм инде Аллага шөкер дип әйтәсе килә, хатыным, тормыш иптәшем Лиана, аларны үзе йөрөтә, үзе бөтен мәсьәләләрне, бөтен чыгымнарны да Лиана үзе нитә. Каплый. Үзе йөрөтә, үзе зур, безнең инде хәзер зур күләм шәһәрләргә, конкурсларга йөриләр. Менә Казанда минем зур кызым гран-при алып кайтты, беренче урыннарны алалар Шиләбе. Үз машинасы белән Лиана инде тормыш иптәшем шушы эшне башкара инде. Кызларның исемнәрен дә әйтик әле. Зур кызым минем Сабина, бәләкәйсе Нелли. Ай хай, нинди исемнәр кушылган бит әле ул. Ә кем тапты инде ул исемнәрне? Гәпләшү булдым, әллә берегез генә тапкан исемнәр микән? Сабина зур кызымның исемен минем тормыш иптәшем үзе уйлап уйлады, мин каршы килмәдем, миңа ошады. Бәләкәй кызымны, кызыма инде зур кыз минем исем кушты. Сабина Нелли диде. Әйе, әйе. Һәм без бердә каршы килмәдек, тоже безгә ошады. Апасы кушкан исем булды. Әйе, апасы кушкан. Менә балаларың бәләкәй чагын сагынам дигәндә, теге аерым торган вакытта туры килгән җире сагындырадыр. Күрмәй калган ниндидер үзек юл килә-килә шул урында, менә ниндидер уйдык кына үзелү барлыкка килгән. Шул вакытларда син сынадыңмы? Хатын-кызлар барысы да бер икән. Кайбер вакыт ират аерылып тора да, әй, яңадан кайтыйм үземнең хатынга. Бар бит шундыйлар. Менә Лиана мисалын куеп торыйк. Ират мисалында. Син азрак кагылгаладыңмы хатын-кызга аерым торган вакытта? Күрдеңме син шагыштыру булдымы шундый? Шагыштыру нәтиҗәсендә син азрак кына нәтиҗәгә килдеңме Лиана белән яңадан берләшергә? Әллә син күңелең белән гаилә ягындагы тартылу гына сине кайтардымы? Әллә хатын-кызны бер дә күрмәгән дисәләр инде, ай Алла кыланып утырыр инде сездән дип әйтерләр. Бу сорауга ничек җавап бирергә, Зиф апа? Белмим инде. Мин дә бик тә ничек әйтергә? Ну, булдылар инде, диләр синең урында булган егетләр. Бер дә әйтәсләр килмәсә, булмады түгел инде, диләр. Булмады түгел дип әйтә алмыйм чынлап та. Булдылар, әмма ләкин мин инде теге урысча әйткәндә атналюб, ул булдылар чынлап та күңел тартмый. Күңел тартмый, күңел бер генә кешене сөйә, шуңа күрә ул мәңгелек мөхәббәттер дип уйлыйм. Димәк, барыбер шагыштырганда. Шагыштырганда син үзеңнең ишеңдә, ишең янган урында синең ут булып балкып торган хисләрең барын тоеп йөргәнсең. Әйе, әйе. Ой, матур җавап булды. Кызларга бәхетле матур язмышлар телисе килә. Шундый әти, шундый әни барда тормыш иптәшең җитмәсә рәссам, сез икегездә иҗади күңелле кеше, аның үзенең шәхси эшкуарлыгы да бар. Шулай бар, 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 әйе. Шуңа күрә сезнең бу яклапта бердә кытлык юк, аксаклау юк, тормышта бар да яхшы. Хәзер инде менә мин синең булган теге 70 төрле һөнәрдә аз дигән якка күчәсе килә. Син кичкенәдән кем булырга хыялландың? Кичкенәдән артист булырга хыялландым мин. Ай Алла. Гел артист булырга хыялландым. Бүтән профессия мин уйламыйдырым да. Шуннан мине әтиләр мәктәпне тәмамлагач, мин инде бер тапкыр Наил Шаймардановка килгәнем, ничек әйтергә инде, тыңланырга, ул инде мине синең мутация голосы дип мине кайтарып җибәрде дә күңел сүрелде ничектер. Әйе. Аннары инде мине 11-не беткәч, мине әти белән яни бер миннән сорамыйча, теге элек бит инде шулай авыл хуҗалыгы, авыл хезмәтне, колхоз, мине авыл хуҗалыгы техникумына укырга илтеп, за технический отделениегә укырга бирмәкчеләр.
Шунда барып жеткеш, юк, мен айтам, мен зоотехник болмын, хотя бы мені ветеринарияға кіртігіз дедім. Шуна мені ветеринарный факультетке оқыра кірттілер. Мен енді онда ветеринарный фельдшер деген диплом алып, кіріп кеттім ветеринарияға ашылай. Мен енді профессиям бойынша... Сенің тәжірибе жоқ, диплом бар. Диплом бар. Әзірек ішіліп қорадың ма? Біз енді ішіліп қорадым, ішіліп қорадым. Не үшін дегенде біздің кушнарин техникум, ондағы оқытушылар шул теклім тұқып оқыталар елік кеше. Шул теклім, мен хатта ғашық болдым ветеринарияға, яратып оқи башладым. Шулайда мені онда енді оқытушылар біраз ғана ашырналары, не үшін дегенде, мен енді техникумға кіру білен тағы да жыр бойынша конкурсларда қатнаштым да, онда енді біздің ел сайын оқырға кірген студентларыны «Ало, мы ищем таланты», шында конкурслар бар, шында жырлап «Золотой голос» техникумы болдым бірінші ел науқ. Ике курс оқығаш бізді практика болды. Практика шул теклім бізді колхозға етіп ташладылар десең де дұрыс. Тотып қарап, дипломда оқығанды ішіліп қаралды. Вот, тотып қарап, мал білен іш етіп, шушылай етіп практикалар өтіп, әзгіне тәжірибем бар десем де... Оңлашылды енді қазір Уфа шәһәрінде яшап, яңышта тауық тұту. Шулай. Дипломны тауықларда болса да пайдалана ғой. Онсыз да керек шыққан, Рүстем. Бу аралықларда сиңа Уфаға көшу, кең майданға шығу, өзіңнің ижат юлларыңны кеңейту, дайраңны, өзіңні таныту башланғышы сені Уфаға шақырылу білен бәйлі кем екенін әйді? Техникумны оқу бүті білен біз бетінде юғары оқу үртіна кірге тейшек, аграрныйға. Мені алып қалдылар Кушнаренко ДК-сына. Әй, мәдәниет үртіна. Мәдәниет үртіна алып қалдылар. Хамінді мен онда тағы да жер бойынша ішіліп, Ике ел шамасы мен мәдәниет үртінде ішіледім. Хызмет хақы бигерек әзейі бетінде ол вақытта, бик ауыр хызмет хақы йоқ. Хам нешектір ауыла көйткәш, біз Митхат ауы Абдулманов композитор, шағыр біләсіз бетінде. Мені көріп, Рүстем, әйді Уфаға, Уфада мүмкіншіліклер көп, деп мені алып кетті Уфаға. Уфа шәһәріне келгеш, өзіңні Уфада бір кімді ұра бойына сені танымай, шыққа шумарыға керек. Шылай бет, бұл юнәлісті сеңа ердем қолы сұзышылар, бірге қызметтәшілікті болған Шурағул, Рәміл Шурағул, хам Илда Шарипов болған. Өзіңнен ешті кәл? Әйе, Митхат абай Уфаға келу білен, біз Митхат абай білен ішіліп кеттік. Хам енді Уфада бетінде мен ері де білмейдірейім, Митхат абай мені ерірге Уфада үйретті. Аннан таныштырды Илдар Шарипов білен, хам Рамил Шурагул білен. Илдар Шарипов та мене бек зұр өтергіш болды. Не үшін дегенде, мені ең тәу тапқыр, мен оның концертінде алып барышы болып ішіледім, хам жаршы болып ішіледім. Әкірінгіне шылай концертлар қойып, концертлар ішіліп, аннары енді әкірінгіне Шурагул білен таныштық, Рамил Шурагул білен таныштық, оның білен де бек көп жырлар жырладым мен Шурагул язған жырларға. Илдар Шариповтан бірінші тапқыр әлі қатерімді, мен ол мені тамада бизнесіні де ол тәргіш болды. Онардан колонкаларына арендаға алып. Бір артист айтмышлай бизнес деп әйтмәгіз, налогы келе башылардай шоның көп. Тамадалыққа деп тамадалыққа. Тамадалыққа шылай Илдар Шариповтан колонкаларын арендаға алып, ішіліп, ішілі башладым. Аннар енді өзіме бір комплект аппаратуры сатып алып, мені Илдарының ижаттаж досты Лариса Хусайынов деген тамада білен ішіліп кеттік біз. Байта көп еллар ішіледік Лариса ханыма бек зор рахматларымды білдіресім келе. Бүгінгі күнде сен тамадалықны да бек матур алып барасың. Бүгінгі күнде жырларың білен де матур етіп өзің алып барған шараларыны безейсің. Аннары жырлайсың да матур етіп, жырлар сайлау сенің енді халатыңда ол бек шітіркілі, жырларға сен бек өзіншәлікілі келесің, ләкендерде сенің өз жырың бар халыққа жеткере тұрған. Хәм шулық вақытта біздің екінші өзіңнің ішілі тұрған құлларыңнан алтын таматырған яққа көшебіз. Сен келешесің мен менің ойлар білен, бүгінгі күнні халықны сен тойымлайсың, ненде жыр керек, сен өзіңе ненде принциплар білен жырлар сайлайсың. Міне бұл менің бүгінгі сені шақыруымның төп мақсатларының бірсі, сен халық білен
жыршылар арасындағы ортақлықта бізге бик кереклі егітсің. Шынап та мен бек ауыр сөйлем жырларына менім енді мен әйтмем ижатым шул теклем ижатым бар деп әйтә алмаймын. Менім ижатым әлі ол теклем зор түгел, репертуарым да зор түгел, жырларым да аз. Шуңа күрә әмма ләкин мен жырны тойып үз күңелем белән кешереп, күңелемнән чыгарып жырласам гына ул жыр халыкның жырлаган жырымның мәгънәсе менә халыкның күңеленә кертеп аңлата алсам гына жырлыйм дисәм менә дөрес әйтермен. Шуңа күрә бик авыр сөйләмә җырларны. Әмма ләкин мин халыкка менә бәпкә җиннәре калкырга тиеш җырчы җырлаганда. Менә халык дигә якта карый таңлый, нинди җыр кирәк бүген? Гади генә сүз белән ничек әйтер идең? Әйттем мин инде, сезгә якынрак Рөстәм безгә караганда. Күбрәк арада ул. Әле эстраданы әз генә буталшык ни өчен дигәндә компьютер көчле хәзер теге җырчылар аз, җырлаучылар күп. Җырны тиз генә матур итеп эшлиләр дә, һәм инде сахнада узашып кына торалар. Халык әз генә аңламый да кала, бу җыр мәгънәлеме юкмы, шоу эшлиләр дә, шуның белән популяр булалар. Ә инде шын мәгънәсендә моңлы итеп үз тавышы белән башкарган җырчылар аз. Менә бу өлкәдә дип әйтергә кирәк юнәлештә син үзеңне нинди биеклектә күрәсең? Мин әйтмим бит син әллә нинди зур җырчылар максатына ирешү өчен юлдан китеп бармыйсың, эс салып бит җыр белән. Ләкин синең үзеңнең бит ниндидер максатың бар җыр юлында. Иң төп максатың, ниятең киләчәккә нинди? Әлеге заманда хәзер ныклап, әгәр дә җырга тотынсаң, бик зур чыгымнар кирәк. Бик мин инде әгәр дә хобби сыманрак булса, шушы хезмәтем, шушы күңел халатым, мин бик шат булыр идем. Менә халыкка ни кирәген тоемлап эшли торган егетләрнең берсе дип әйттем бит инде, ул барыбер дә үзен күтәрү ниятендә түгел, тоемлау ниятендә, һаман җавапларың да шундый. Ләкин мин бергә эшләгәндә дә шундый ниндидер карарлар кабул иткәләп алам. Кайберсе телефонда шыкынып утырса, кайберсе онытылып китсә, кайберсе байрак утыра барса, бар әле Рөстәм, чыгып бер партуздыры бәйләнә әле димен дә сине җибәрәм. Барып та чыга Рөстәм, бөттенесе башларын күтәрәләр дә, кереп тә китәләр, син җырлаган папуриларга, син җырлаган халыкчан җырларга кушылып, алкышларга күмеп, сине озатып та калалар. Менә бу инде иң төп максатыңның, халыкка кирәк булуыңның төп иң рәхәте. Иң рәхәте, тоясың, кирәксең, шуңа җырлыйсың килә. Шулай бит. Беләсезме? Менә бу җирдән тагын да бер һөнәренә күчү бигрәк тә мөһим дип уйлыйм. Минем аптырауымның Рөстәм сиңа чигең юк. Төнге 2-дә кайткансың. Иште йокларга яткансың, сторислардан күрәм, бергә эшләп кайтканда да иртән торгансың, 6-дан чыккансың, 7-дә авырып та торган чакларың була, системаларга да барасың, сәламәтлегең какшап киткән чакларда да, әнә башта әйттем ич сүз. Авырттыра түз. Кыенда нык бул. Ник ул сүзләр кулланган? Ул синең өчен тапкан сүзләрем, психолог сүзләре, чөнки син шулай. Ә сәгать 8-дән соң системалар алганнан соң син кая китеп барасың? Төягәнсең, машина туп-тулы тәрәзә, тәрәзә куярга китеп барасың. Ничек өлгерәсең дип әйтә алмыйм, мин беләм ничек. Метеор кебексең син. Менә бу кайсы вакытта сиңа акча өчен генә түгел, аны яратып эшләргә дә кирәк бит. Бу теләк кайчан туды һәм ничек барлыкка килде бу теләгең? Бүгенге көндә бу хезмәтең хакында. Мин тик торырга бер генә минутта тик тора алмыйм. Хәтта мин менә йокыга да үземне кемдер сәгат иртәнге 11-гә кадәр йоклый. Мин шушы кешеләргә аптырыйм. Ничек шулай мөмкин, мин әйтәм 11-гә тиклем йокларга. Мин менә 6 сәгать йоклыйм, шул йоку миңа, әгәр 6 сәгать йоклый алсам әле, шул миңа тулысынча җитә. Тәрәзәләргә килдем, мин инде менә Митхат абыйда эшләгәннән соң, тамада эшен эшләдем бит инде, һәм инде ниндидер хезмәт итү, кайдадыр трудовой булырга тиеш эш, хезмәт. Илхам Шакировның әнисе әйтеп шегел җырлап кына йөреп булмый. Гел генә җырлап кына йөреп булмый. Мин инде эшкә кердем, мин инде шушы тәрәз бизнесына кереп киттем водитель буларак.
водитель булып мин 5-6 ел эшләгәннән соң үземә теге урысча әйткәндә клиентский база туплап үземнең эшемне ачтым. Бүген көндә бит инде мин хәзер диллер, заводлар белән генә эшитәбез. Заводтан тәрәзләр алып, халыкка шул тәрәзләрне куеп, канагатландырабыз инде. Менә бүген безнең тамашачыларыбыз, телевизор караучыларыбыз, әгәр дә сорасалар, әй, белми торганбыз, белсәк икән алдарак, яки әле алда торсын белегә дисәләр, һәр кемдә сиңа мөрәҗәгать итә аламы? Әлбәттә мөрәҗәгать итәләр. Итәләр. Кайсы яклап сине табарга тиешләр? Сине социаль челтәрләрдә эзләп табарлармы? Социаль челтәрдә дә эзләп табып була инде. Инстаграмда, ВКонтактыда, WhatsAppка язсагыз. Хәзер әйтерләр, Зифа Нагаева аша да табалабыз диярләр. Әлбәттә, тапсагыз да. Әлбәттә. Зифа Нагаева аша тапсагыз, әлбәттә, ташламалар да ясагыз. Проценты кирәкми? Шулай. Бу шынчырында зур хезмәт, Рөстәм. Бу әлегедә баягы гаиләне ныгыту, гаиләгә кирәкле әти булу, именнең тамыры булу һәм бер вакытта да акчасызлыкта, кыйынлыкта гаиләне калдырмаска тырышу яндыра сине. Менә бу сүзләрне әйткәндә минем ишемдә әллә ниләр җыбырдап үтә сиңа карата хөрмәт белән. Чөнки мин күрәм, ничек син тырышып матур итеп эшлисең. Мөрәҗәгать итсеннәр. Матур итеп хезмәтләреңнән канәгать калсыннар, кешеләр бик кирәкле юлдасың, Рөстәм. Ә хәзер инде без тапшыруның ахырына таба киткәндә сиңа кызыклырак та сораулар бирәсе килә. Димәк, синең инде кем кайсылай иртә тора, бу борчымый сине. Син гел һәр вакыт ятасың, иртә дә торасың инде. Әйе. Син зарланышанмы әллә зарлана торган? Булар кыска сораулар, тиз җавап бирә торганнар. Зарланмый булдыры булмый инде ул теге кочакта зарланырга туры килә. Кемгә зарланасың авырчакта? Мин ишеткәнем юк зарланганыз. Мин бик зарланмыйм да инде, но... Юктыр ул Рөстәм. Юктыр, юктыр, может, ай... Может, минем зарлану ул... Кемгә син телефон алып шалтырата аласың сиңа кыйын вакытта? Яки синең ул беренче кешең әйтмәскә дә мөмкин. Ә бармы шундый төп менә синең кыйын вакытыңда ярдәм генә сорап түгел, миңа бик авыр дип ала торган телефон саннарың булсына да ким икәнен әйтмешеп бар дип әйтергә мөмкинсең? Юк, мин алай кешегә зарланган юк. Чынлап та менә әле зарланам дидем дә зарланмыймдыр. Кемгәдер таянып, кыйынлыктан чыгу юк. Юк, юк, беркемгә дә әйтеп, менә минең авыр дип алай әйткән юк. Кеше сүзе керәме әллә синең һәр мисалда үз 90-90-мы? Кеше сүзен мин тыңлыйм, но үземчә эшлим. Кеше егетләр күбрәк диләр. Хатын-кызга караганда кыйын вакытта нык елыйсы килгәндә күз яшьләре төшмәсен өчен күккә карап тора, яки йодрыгын тинеп, йодрыгына. Мин хәтта күргәнем бар менә шулай торган егетләрне. Бик авыр кайгы кишергәндәдер, бик кыйын елыйсы килгән вакытта. Кайда карый Рөстәмнең күзләре? Күккәме? Үзенә кашаммы? Бикләнәме? Нишли? Әлбәттә күккә. Минем авыр чаклар бик күп булгалады. Мин һәр вакыт Аллаһ Тәгалә табынып, ярдәм сорап, үзем белгән дуаларны укып, һәр вакыт табынып, Аллаһның берлеген, барлыгын белеп яшим. Яш төшкәне бармы шул вакытта үзең генә сизә торган? Мин үзем бик нишкә күңелле кеше. Яш һәр вакыт төшә, мин хәтта кинолар да карый алмыйм. Җылыйм. Йомшак күңелле. Йомшак күңелле. Кайсы ягын тискәре ягынмы син? Иң шушы ягын булмаса, бармы шундый? Менә үземнекен үзем итмешем. Үз сүзлелек. Үз сүзлелек бар минем. Бар. Зыян китергәне бармы шул үз сүзлелек сиңа кайбыра? Бар. Менә бит. Ә Рөстәмнең иң яхшы сыйфаты күз тимәсен дип әйтик әле. Сабыр, тырыш, тырышлык, сабырлык һәм позитив, позитив булу. Нинди адымга тормышта бөтенләй бармас идең? Башкаларны күзәтеп әйтә аласыңмы шундый? Кемнәрдер эшләгән адымга, мәсәлән, бармы шундый? Бар. Менә кешегә үч итү, менә аламалык эшләү кешедә булмасын иде. Шундый. Сиңа авыр вакытта син кешегә үпкәләсәң калдырып китәсеңме? Яки гапләшеп, озак итеп аны өстәп-өстәп утыста бирешеме? Юкмы? Юк. Мин үпкәләсәм, иртәгә мөмкин мин аның белән уже яңадан сөйләшеп китәргә. Китәргә. Шулай тиз генә онтырга яхшы сыйфат. Һәм йылдызлык дигән әйберләргә ышанасыңмы син? Ышанам, бардыр. Сихр фәләннәргә ышанасыңмы дөньяда? Сихрга ышанам. Ышанма? Бардыр, бар. Сынап караганың юкмы? Юк. Юкмы? Барганың юк, шулай бит? Юк. Нинди сабаклар, дәреслекләр алганда кемнәргә таяндың? Үзеңнең әйтәсе рәхмәтләрең дә бар, кешеләрең бардыр. Тормыш сабаклары биргән кешеләрең һәм ярдәм иткән кешеләрең. Әлбәттә бар, әлбәттә бар. Бик зур рәхмәтле менә әтиәнием. Минем картатәем менә мин әниемнең әтисе белән әнисендә без бәләкәчәктә бит инде аларның тәрбиясе булды. Картатәй белән әнәйнең тәрбиясенә рәхмәт.
әтиәнемә рәхмәт һәм менә дусларым, минем бик күп дусларым, күп барлык дусларыма рәхмәт әйтәсем килә, туганнарыма рәхмәт әйтәсем килә. Ярдәм кулы сузганнарын бәлки исемнәрендә әйтеп үтәрсең. Җырларыма, менә иҗатыма игътибар биргән кешеләр бар. Менә Кушнарин районында Якуб авылында яшәүче минем Илшат абыем, дусым. Ул миңа берничә җыр сатып алып бирде, бик зур суммаларга. Аңа бик зур рәхмәтләремне әйтәсем килә. Ул мине гел хәлемне белеп, менә иҗатыңны яратам, хөрмәт итәм дип һәр вакыт без әңгәмәдәбез, гел сөйләшеп торабыз. Шуңа күрә Илшат Якуповка бик зур рәхмәтләремне әйтәсем килә. Һәм барлык дусларыма, туганнарыма барсын. Дөньяда ни куркыта сине? Тынычлык булсын ие. Жан тынычлыгы юк менә әлеге заманда. Бөтен әйбердә бар хәзер, жан тынычлыгы юк. Бүген синең үзең өчен ни җитми? Күңелне кырган әйбер дә бар, әмма ләкин бүгенге көндә мин бик канагатмын. Бар да бар. Тырышкан кешегә бүгенге көндә бөтен әйбер дә бар. Бәхетне кемдер көтә. Көтә дә көтә ул бер заман килер дип. Яки берәрсе лотереяга атарга уйлыймы ул аны? Син ничек уйланасың бу хакта? Бәхетне ничек табабыз? Бәхетне көтеп яту дөрес түгел. Лотереяда да атып булмый аны. Менә күңелеңдә мәхәббәт, халыкны ярату, табигатьне ярату булса, ул бәхет сиңа Аллаһ тәгаләдән үзе бүләк булып киләчәк. Менә син мәхәббәтне матуррак якларга китә-китә тапшырыш айтам алмыйсың килә. Син ират арасында иратларның тыңлап йөрүче, җырлатып, җырларын матурлап халыкка ишетүче хатын-кыз арасында да безнең белән дә дуссың. Ират яратсын өчен хатын-кызга нинди булырга кирәк? Кызлар колакларын тыргызлык. Хатын-кыз инде минем өчен ул булырга тиеш, сөйкемле, мөләем, матур булырга тиеш инде. Һәм ират, иратлар хакында әйтүе, ират нинди булырга тиеш? Ират хатын-кыз яратсын өчен ират булырга тиеш инде, ышанычлы, үз сүзендә тора торган, тырыш булырга тиеш. Кара бердә әйтми, матди ягында кайгырта торган булырга тиеш ират хатын-кыз. Шулай бит? Әйе. Яхшы. Әйдә. Ахырында тапшырырмын матур сорау. Киләчәккә ниятләрең, максатларың, хыялларыңны тормышка ашырасылары ниләрдә? Киләчәктә инде максат менә иҗатка әзрәк игътибар биреп, игътибар бирә алмыйм соңгы вакытта, менә игътибар биреп, җырлар матур итеп яздырып, клиплар төшерәсе, шундый максатым бар. Шуннан гаиләм исән-сау булсын иде, менә минем хәзер кызларым мәктәпне менә 9-нчы класска бара, зур кызым егылар менә була алдагы хәзер елларда. Матур итеп ниятләр, максатлар бик күп инде. Дөньяларыбыз тыныч булып, менә балаларыбызны, менә кызларымны тормышка биреп, шатланып, алар өчен сөенеп яшәсәк, яшәсәм, әгәр килә алдагы елларда бик тә бәхетле булыр идем. Һәм инде безнең телевизор караучыларыбыз арасында син хезмәтең белән бик якын булганнар күп санлы икәненә иманым камил. Аларга әйтеп калдырыр теләкләрең һәм Туган тел каналына. Зур рәхмәт. Әйтәсем килә, мин Туган тел каналына иң беренче сез Зифа апа сезгә зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Туган тел яшәсен. Менә шундый артистларны, шәхесләрне халыкка якынайту, шушы тапшыру булуы бик мөһим. Зур рәхмәт сезгә. Һәм инде барлык туганнарыма, менә фырсаттан файдаланып сәламнәр җибәрәсем килә, якыннарыма, дусларыма, әтиәнемә, барлык мине кемнәр белә, барсына да күп итеп сәлам җибәрәм һәм барыгызга да шатланып көлеп яшәүегезне телим һәм яратып, яратылып яшәүегезне телим. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Булганына шөкер итә белсәң, Аллаһ тагын бирә. Тырышлыкны күрә ди халкыбыз. Бик күп әйтемнәр бу хакта. Мин Рөстәмне шундый егетләрнең берсе дип танымын. Минем сиңа дускай хушлашып әйтер матур теләкләрем шул. Әйтәләр бит, шатлыкта сиңа кадерле булганнарга йөгерәсең. Кыйында сине кадерләгәннәргә табан юл аласың. Ә мин телим сиңа рәхәттә дә, шатлыкта да, кыйында да шул ике яктагы кешеләр бер үк җаннар булсын. Күпкә тормышта рәхәт тә, җиңелрәк тә булачак. Чөнки син үзең күпләр өчен шундый затларның берсе. Киләчәктә күрешкәнгә кадәр булай дип әйтәм. Бүгенгә матур, җылы аралашуның ахырында хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Гомер дә бүләк.
вакыт та бүләк. Бүгенгедәй әлеге минутлар кебек, һәр минутны яхшы итеп, изге ниятдә булып уздырырга кирәк. Күрешкәнгә кадәр. Дорогие гости, мы рады приветствовать вас в нашем ресторане «Апшерон». Приглашаем вас насладиться вкусом и атмосферой уюта. Познакомьтесь с нашим разнообразным меню, в котором вы найдете блюда для каждого вкуса. Надеемся, что вы полюбите наш ресторан и станете постоянными гостями.